Республика игенчиләре 2 миллион тонна ашлык җыеп алу өчен кырларда киеренке эшли. Кырылык булу сәбәпле быел уңыш түбән. Гектардан уртача 16 центнер чамасы. Бу әлбәттә көтелгәннән күпкә азрак. Техниканы яңартуга, ягулык майлау материаллары ашламалар сатып алуга шактый чыгымнар тотылды. Яшь комбайнчыларның традицион хезмәт кешесенә дан конкурсы да дәвам итә. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе быел конкурсны авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы шулай ук Казан аграр университеты белән бергә 13-нче тапкыр уздыра. Уракның барышы турында Ерак Ютазы район кырларыннан безнең махсус репортаж. Бик авыр ел булды инде, дип әле алда икеннәрен әле бу үткәнен әйтәм. Бүгенгесе әле түзәрлек. Тәҗрибәле игенче агромир хуҗалыгы җитәкчесе Сирин Галиев чын күңеленнән яңгырларның мул булып явуын тели, агрофирма һәр вакыт алдынгылар рәтендә. Инде 84-нче елда ук Сирин Галиев коммунизмга колхозын җитәкли. Озак еллар сөт, ит җитештерү, бөртекләр уңышы буенча югары күрсәткечләргә ирешә. Юллар төрлечә килсә дә, быелгы кебек борчылырлык түгел иде. Җирдә уч сыярлык ярыклар хасил булган. Бүген инде тырышып, эшне алып барырга тырышабыз инде, тырышып. Нәрсә бар? Кырларыбызда нәрсә үскән, ничек үскән, аларны инде югалтмыйча җыеп алырга, бөртекне зернаны складларга салырга, терлек азыгына китә торганнарын терлек азыгын яхшылап, бүген саламнарны җыябыз инде, аларны упаковать итәбез, аларны кысабыз, кайтарабыз хәзер базаларга. Бөтенләй икмәксез калмадылар анысы. Алдынгы технологияләрне кулланалар. Игенчеләр дә сыналган, тәҗрибәле белгечләр. Уракта күп сөйләшеп торырга да вакытлары юк. Төшке аш вакытында гына очрашып алдык. Быел начаррак инде, кайчыкыры булды. Яңгырлар булмады. Шуңа күрә әллә ни урожай бик мулдан түгел инде. Җыябыз инде, бара ибет. Бу кырда бөртекле турдан суктырсалар, янәшәдәге басуда сайлап алып техника белән уралар. Хуҗалыкта 7000 гектарда ашыклы җыеп аласы бар. Бөртек ондыр табыгына кайтарыла. Сәгатенә 30 тонна бөртек киптереп саклауга куялар. Амбарларда 12000 тонна бөртек саклау мөмкинлеге бар. Яңа үлчәү урнаштырганнар. Менә бу йөк машинасы ондыр табыгына 18 тонна ярым ашык кайтарган. Башка елларны инде без көп кенә басуларда саламны измичә итеп җиргә ташладык. Быел һәрбер бөтен кырдагы саламнарда җыеп алырга тырышабыз инде. Шуннан башка мөмкин булмый. Терлекне бер битерсәң аны ягадан кабат тергезү бик кыен. Шул терлекне битермәскә тырышабыз инде. Басуларда рапс, кукуруза, соя, карабыдай күп еллык үләннәр дә чәчелгән. Бөртек фуражы белән бергә барысы да зур терлекчелек комплексына сыерларга азыкка китә. 3000-гә якын мөгезе эре терлек исәпләнә. Шуларның 800-е савым сыерлары. Җитештерү процессы роботлаштырылган. Чит илдә җитештерелгән азык тарату җиһазын яратып, татарчалаштырып Ләйлә дип атаганнар. Ул билгеле траекториядан сыерларга азык өләшә. Хуҗалыкта кышка азык туплыйлар, көзге чәчүгә дә әзерләнәләр. Киләсе елгы уңышка хәзердән үк нигез салалар. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Ютазы районы.